Алинә Бикмуллина. Тәмле тамак. Борын заманда бер урманда Тәмле тамак исемле Янут малайы яшәгән. Бер көнне аны дусты йорт тышканы Шиши кунакка дәшкән. Тәмле тамак бик куанган. Шиши мине нинди ризыклар белән сыйлар икән дип уйлый якындагы авылга ашыккан. Менә ул Шиши яшәгән өйне тапкан. Табын янына килеп тә утырган. Өстәл түренә иң беренче булып ипекәй чыгарылган. Тәмле тамак моны күреп, «Хей, шушы булдымы кунак?» дип борынын җыерган. «Мин урман хәтле урманнан килдем, табында ипи генә». Шул вакыт көтелмәгән хәл булган. Табындагы ипи телгә килгән. «Син урманнан килдем дисең, минем ипи хәленә керү өчен күпме юл үткәнемне белмисең шул» дип үпкәләгән икмәк. Аннары, «Әйдә минем белән, барысын да үз күзләрең белән күрерсең» дигән. Юлдашлар уҗымнардан үрелгән келәмгә утырып, карлы-буранлы Кышкар патшалыгына килеп җиткәннәр. Аларны бу патшалыкның хуҗасы Кыш хуҗа исемле ак аю каршы алган. Ул сәяхәтчеләргә ак карларга төренгән урманнарын, болын кырларын күрсәткән. Кыр уртасында зур иләктән сибелгән карларга карап, Тәмле тамак телсез калган. «Карны яудырып торабыз. Ул эреп, җиргә сеңеп бара. Игеннәр яхшы үссен өчен дым кирәк» дигән Кыш хуҗа. Кыш хуҗа белән икмәккә ияреп йөри торгач, Тәмле тамак бик арыган. Туңып та киткән, әле тагын үзенең тамагы да ачкан. Кесәсендәге баллы кәнфитне капкан. Ләкин ул да хәл кертмәгән. Тәмле тамакның хәлен күргән Кыш хуҗа аңа кетердәп торган ипи телеме тоттырган. Аны кабуга Янут малаена хәл кереп киткән ди. Кыш хуҗага рәхмәт әйтеп, сәяхәтчеләр юлларын дәвам иткәннәр. Алар җирнең төрле почмакларына барып, икмәкнең дуслары белән танышканнар. Озын буйлы багет, түгәрәк ләвәш, матур каравай, шаян чиабатта Янутның күңеленә хуш килгән. Бара торгач, Язгөл патшалыгына килеп җиткәннәр. Аларны патшалыкның хуҗасы Яз хуҗа исемле сыерчык каршы алган. Ул сәяхәтчеләргә кардан эрегән киң кырларын күрсәткән. Кара җирне трактор сөреп, йомшартып йөри икән. Тәмле тамакның да трактор йөртеп карыйсы килгән. Тик бик җиңел булып тоелган эштән бик тиз арыган ул. «Тирләп эшләсәң, тәмләп ашарсың» дип ипи телеме сузган аңа Яз хуҗа. Янутның бер кайчанда мондый тәмле ризык ашаганы булмаган. Шул вакыт күктән яңгыр кебек бодай, тары, арыш, арпа бөртекләре ява башлаган. Алар йомшак җиргә чәчелгән. Яз хуҗа белән саубуллашып, икмәк, Тәмле тамак һәм Шиши кабат юлга кузгалган. Менә чәчәкләргә һәм җиләкләргә күмелгән җәй чәчәк патшалыгы күренгән. Еракта алтын кебек нәрсәдер җемелдәп тора икән. Дуслар шунда ашыккан. Якынрак барып карасалар, алтын сары башаклы кыр күреп алганнар. «Иң кызу вакыт бездә, камашауламагыз зинһар» дигән башына җәйге кепка кигән зур кондыз. Ул патшалыкның хуҗасы эш хуҗа икән. Патша бер туктамый комбайннарга өлгергән ашлыкларны урдырган, бөртекләрне машиналарга төяп, ындыр табагына озаттырган ди. Тәмле тамак та тегермәндә ашлык тарттырып караган. Андагы онның күплегенә гаҗәпләнгән. Җәй чәчәк патшалыгында яшәүчеләрнең тырышлыгына сокланган. Беренче икмәкнең ялгыш кына Мисырда уйлап табылуын ишетеп шаккаткан ди. Җылы җәй чәчәк патшалыгы белән саубуллашып, сәяхәтчеләр юлларын дәвам иткән. Киләсе тукталыш көз уңыш патшалыгы икән. Бөтен җирдә кәрзиннәргә тутырылган яшелчәләр, җиләк җимешләр, гөмбәләр тора ди. Көз уңыш патшалыгының хуҗабикәсе матур тиен кызы Көз сылу икән. Ул сәяхәтчеләргә патшалыкның иң зур горурлыгы булган ипи пешерү йортын күрсәткән.
Анда уңган җәнлекләр оннан камыр баса, ипи, күмәч, печенье, тәмле-тәмле бәлешләр, бавырсаклар, гөбәдияләр, өчпочмаклар пешерә ди. Янут бу тәмле ризыкларны ашап туя алмаган ди. Шуның белән юлдашларның маҗаралы сәфәрләре тәмамланган. Тәмле тамак, икмәк алдындагы гаебен танып, тулган башак кебек башын түбән игән. Гафу ит мине, икмәк, сине үстерү өчен күпме хезмәт һәм тырышлык кирәк икән. Синнән дә тәмлерәк ризык юк, дигән.